Жыршы, педагог, ТССР РСФСРның халық артисті Фәхри Хөсейн улы Насретдинов 1911 елның 23 октябрінде Зия үйәзі Шәмбалықшы ауылында крестьян ғаиләсендә туа. Булачак сәхнә йолдызының бабасы, әти-әнисе, абыйлары, апа һәм сеңелләре дә музыкага сәләтле. Кайсы гармунда, кайсы скрипкада уйный, кем кубызда, кем курайда уйнарга һәвәс була. Фәхри халык моңнарын тыңлап, халык көйләрен җырлап үсә. 7 яшендә Октябрь революциясенең 1 еллыгына багышлап авылда оештырылган кичәдә сәхнәгә чыга. Абдулла Тукайның бала белән күбәләк шигырен җырлап башкара. Фәхри бик яшьли әтисез кала. 1921 елдагы ачлык вакытында әнисе Нахар апа 4 баласын ияртеп Ирак Сибиргә чыгып китә. Әниләре тиф авыруыннан вафат булгач, балалар авылларына кайтырга мәҗбүр була. Өлкән абыйсы Шәйхи Мәскәү өлкәсенә эшкә киткәндә Фәхрине дә үзе белән ала. Малай Щелковода абыйсы эшкә кергән туку фабрикасында оештырылган татар мәктәбендә укый. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, үзе дә шул фабрикада эшли, үзешчән хорга йөри. Үзенең матур җырлавы, ягымлы, йомшак аһәңле тавышы белән тиз арада фабрика эшләренең мәхәббәтен казанып өлгерә. 1928 елдан Мәскәү күчмә татар эшче театрының ярдәмче составында эшли башлый. Сара Садыйкова, Газиз Айдарский, Хөсейн Уразиков, Гөлсем Камскайлар иҗат юлларын шушы театрда башлыйлар. Әлеге коллективта Фәхри Насретдиновның профессиональ сәхнә эшчәнлеге башлана. Ул күп кенә музыкаль спектакльләрдә җыр белән башкарыла торган рольләрне уйный һәм концертларда чыгыш ясый. Халкыбызның Кара урман, Сибилә чәчәк, Шахта һәм башка көйләрен җырлый. Өлкән коллегалары киңәше белән эшләвен дәвам итеп, 1930-34 елларда Мәскәүнең Рубинштейн исемендәге музыка техникумында белем ала. Бик яхшы билгеләргә укый. Музыка техникумын тәмамлап чыгу елы бәхетенә каршы Мәскәү консерваториясе каршында татар опера студиясе ачылган чорга туры килә. Татарстаннан килгән күп кенә талантлы музыкантлар белән бергә ул шушы студиядә укый башлый. Югары музыкаль белем алып, 1938 елда Фәхри Насретдинов Казанга кайта. Студия коллективы базасында биредә татар опера театры оештырыла. Аның сәхнәсендә куелган беренче әсәр композитор Нәҗип Җиһановның Кашкын операсы. 1939 елның 17 июне татар опера театрының гына түгел, Фәхри Насретдиновның да опера җырчысы буларак туган көне була. Фәхри Насретдинов Кирамәт партиясын башкарып, беренче чыгышыннан ук тамашачының күңелен яулап ала. Төп роль булмавына карамастан, Кирамәт образы күпләрнең исендә кала. Яшь артистның искиткеч матур тавышы һәм сәхнә осталыгы газета рецензияләрендә билгеләп үтелә. 1939-83 елларда Фәхри Насретдинов татар опера һәм балет театрының әйдәп баручы солисты. Фәхри Насретдинов репертуарының нигезен Көнбатыш Европа һәм рус классик операларының лирик тенор партияләре тәшкил итә. Шулай ук Насретдинов татар опера сәнгатен пропагандалауга иң күп хезмәт куйган артистларның берсе. Татар композиторларының музыкаль сәхнә әсәрләрендә төп партияләрне башлыча беренче башкаручы буларак башкара. Җырчының тавышы гына түгел, уены да сокландыра. Ул образны тулыландырырлык детальләр таба белә. Сәхнә мөмкинлекләреннән оста файдалана. Фәхри Насретдинов 50дән артык опера һәм музыкаль комедияләрдә катнаша. Актив концерт эшчәнлеге алып бара. Репертуарында классик һәм заманча вокаль музыка, татар халкының Сакмар, Су буйлап, Рәйхан һәм башка көйләрен үзенчәлекле оста башкаручы буларак таныла. Композиторларыбызның әсәрләрен дә яратып башкара. Аның репертуарында Салих Сәйдәшев, Мансур Музаффаров, Нәҗип Җиһанов, Александр Ключарев, Җәүдәт Фәйзи, Захид Хабибуллин, Сара Садыйкова, Рөстәм Яхин, Хөснул Валиуллин җырлары бар. Киң иҗади диапазонга ия җырчы вокаль һәм сәхнә осталыгының югары дәрәҗәсенә ирешә. Фәхри Насретдиновның башкару сәләте, эшкерсезлеге,
үткен лирик тәсире, бай динамик яңгырашы, түгел дикциясы белән аерылып тора. Татарстан дәүләт теле-радио тапшырулар компаниясы фондында җырчының 200ләп язмасы саклана. Син кайларда йөрисең икән, алтылым көләш йөзле иркән, кайтырсың дип мин өмет итәм, мин сине һаман көтәм. Фәхри Насретдинов 1958-59 елларда Казан консерваториясендә укыта. Үзенең күп еллык тәҗрибәсен яшь җырчылар белән уртаклаша. Күренекле артист Фәхри Насретдиновның татар опера һәм балет театрында 44 ел дәвам иткән иҗади эшчәнлеге югары бәяләнә. Ул ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге, хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары белән бүләкләнә. Җырчы 1986 елның 4 октябрендә Казан шәһәрендә вафат була. Апас районының Шамбалыкчы авылында 1996 елның 2 апрелендә Фәхри Насретдинов һәм Бану Вәлиева музее ачылды. Халык киләрен, халык җырларын һәр вакытта яратып җырлыйлар, тыңлыйлар. Менә милизмдә балак чакта халык киләрен бик яратып тыңлый идем. Хәзер инде менә җырчы булгач, чын йөрәктән яратып җырлыйм һәм тыңлыйм. Чөнки халык киләрендә, халык моңнарында халыкның йөрәгеннән кайнап чыккан хисләр. Аны һәр вакытта яратып тыңлыйсың, яратып җырлыйсың.